Музыкаль бүлек тапшыруын дәвам итеп, Әлмәт районы Түбән Абдул авылында туып, хәзерге вакытта Мәмәт авылында гомер кичерүче апам Гузаирова Гүзәлия Әсгать кызын телевизор экраннары каршысына дәшеп калабыз. Тормыш киңлекләрен иңләгәндә пар канатым булып, берчә мәшәкатьләремне, шатлыкларымны бүлешеп яшәүче, минем өчен назлы гомер юлдашым, балаларыбызның кайгыртучан әнисе Гүзәлия Әсгать кызы Гузаированың бүген матур юбилее 45 яшь тулган көне. Сөеклебез, саулыгың ныклы, көннәрең кояшлы, гомерең озын, бәхетләрең мул булсын. Сөеп-сөелеп, һәр мизгелгә куанып, имин һәм мул тормышта яшә. Гаиләбезнең учагын сүндерми, гомер күзләрен дә, кышларын да бергә каршылыйк. Канатларны парлап каксаң гына, кыя тауга менү җиңел ул. Минем өчен гомер буе шулай сөеп туймас назлы ярым бул. Бергә уздык тормыш сукмакларын, бергә уздык кышын, язларын, бергә тыйдык язмыш салкыннарын, бергә сиздек җылы назларын. Куркытмыйлар безне җил давыллар, куркытмыйлар ачы салкыннар, йөрәкләрдә туңган күңелләрне җылытырлык кайнар ялкын бар. Әниебез, төннәреңдә йылап уянганда бүлгән бездер татлы йокыңны. Йоклап китсәк, күзең йомгансыңдыр, басып кына куеп утыңны. Өстебезгә торып япкансыңдыр, әллә ничә кабат уянып, күкрәгеңә кысып сөйгәнсеңдер, көлүбезгә дә куанып. Шуның өчен сиңа рәхмәтләрне әйттек микән, әллә юк микән? Әле генә белдек, әни күңеле баласына гомере буе янган ут икән. Иң изге теләкләрдә калалар тормыш иптәшең Айдар, улларың Айнур, Илнур, Гомәр, әниең Клара. Гүзәлия апа, без исә очратыбызда әлбәттә инде шушы изге теләкләрнең барсына да кушылып, киләчәк тормышыгызда балаларыгызның куанычына сөенеп, чын хатын-кыз бәхетен татып, исәнлектә, саулыкта, татулыкта бергә гомер кичерергә насыйп итсен иде Ходай дигән теләктә калабыз. Рәхмәтлемен синең әнкәеңә, сиңа гомер бүләк иткәнгә, сиңа яшәү биреп, мине хисле итеп, тормышымны нурга төргәнгә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Рәхмәтлемен мәңге Ходаема, сине миңа насыйп иткәнгә. Еллар дәвамында, меңнәр арасында, сине миңа саклап йөрткәнгә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Сиңа жан сөйгәнем, язмышымны гөлгә күмгәнгә. Күреп күзем туймас, сөеп күңел танымас, мәхәббәтем булып килгәнгә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Минем өчен туган матурым син, язмышымда минем бәхетемдә, гомерем буе сине яшәтәсе иде, сөеп кенә күңел тәхетендә. Гомерем буе сине яшәтәсе иде,